Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллаһумма салли аля саййидина Мухаммад ва аля али Мухаммад ва асхабихи аҗмаин. Амма бәгъд. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Әссәламегаләйкүм, хөрмәтле тыңлаучыларым. Мин бүген Мәүлид бәйрәмендә Казан шәһәре уртасында Апанай мәчете бик матур бәйрәм оештырган. Мәүлид бәйрәме. Нәрсә генә юк монда, күргәзмәләр дә эшли, матур яулыклардан ханымнар, кызлар, ирләр, егетләр бәйрәмгә килгәннәр, вәгазь тыңлыйлар, мөнәҗәтләр әйтәләр. Мәрьям ана туйларында булсак иде бергәләп. Нияз хәзрәт, әйтсәгез иде, Мәүлид бәйрәме нәрсәсе белән ул безгә э, кадерле? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Хәзер Мәүлид ае бара, ягъни Рабигуль әүвәл ае. Бу айда пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм дөньяга килгән. Һәм бу көнне Мәүлид көне дип әйтәләр, чөнки Мәүлид дигән сүз туу дигәнне аңлата. Мөселманнар шушы айда пәйгамбәребезне искә алалар, аңа багышлап мәҗлесләр үткәрәләр. Шушы мәҗлесләрдә пәйгамбәребез турында касыйдәләр, шигъри әсәрләр укыйлар, салаватлар әйтәләр. Бу мәҗлесләрне үткәрү бик мөһим, чөнки шундый мәҗлесләр аркасында безнең күңелләребездә пәйгамбәребезгә карата мөхәббәт арта. Без яхшы якка үзгәрәбез, күңелләребез сафлана. Һәм элек-электән безнең халкыбыз Мәүлид мәҗлесләрен, ягъни пәйгамбәребезгә багышланган мәҗлесләрне үткәргәннәр, хәзерге вакытта да үткәрәләр. Бу мәҗлесләр бөтен ислам дөньясында үткәрелә. Аллаһ Тәгалә барыбызны да пәйгамбәребезнең шәфәгатеннән мәхрүм итмәсә иде. حبك ساكن فيا لم يزال يهمي عليا Әлхәмдүлилләһ, динебез ислам күтәрелә. Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең өммәте арта. Менә аның э, менә бу Мәүлид бәйрәменә килдек. Мәүлид бәйрәме мөбарәк булсын. Һәм дә без пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең шәфәгатенә ирешергә дип аның сөннәтен үтәргә тиеш. Киемнәрне үзегез тектегезме? Әйе, без үзебез тегәбез, иншалла. Менә Апанай мәчетендә шундый матур бер түгәрәк бар. Монда олы яшьтәгеләр дә, яшьләр дә килә алалар. Бөтен нәрсәгә өйрәтәбез, калфак тегергә, күлмәк, итәкле күлмәк, алъяпкычлар тегәбез. Хәтта менә бу күлмәкне дә шушы Апанай мәчетендәге түгәрәктә йөреп тектегезме? Әйе, шулай шул. Субханалла, машалла. Иншалла, иншалла. Ә кемнәр йөри ала бу түгәрәккә? Бу түгәрәккә бөтен э, кемнең мөмкинчелеге бар, килегез, олы яшьтәгеләр дә, яшьләргә суббота, воскресенье. Ә Суббота, воскресенье. Ә Э, Түләргә кирәк түгелме? Юк, бу безнең түләүсез. Анда Аллаһ Тәгалә э, ризалыгы өчен. сезнең бар тегү машиналарымы? Әйе, без тендер җиңдек. Тендер безнең э, инде 3 ел бу безнең 3 ел бергә эшләп киләбез. 3 машинабыз бар. Аллага шөкер. Кабинетларыбыз әйбәт, бөтен нәрсә җиһазлар. Менә минем шәхсән тегәргә өйрәнәсем килә. Менә шушындый матур татар күлмәге үземә тегеп кияр идем. Менә шушы матур татар күлмәген тегү өчен вакыт озак кирәкме? Озак кирәк. Бер ай? Өйрәнергә кирәк. Бер ай көн саен йөрсәң, бер ай була. Рәхмәт. Менә ул минем Фәүзия ханым бөтен нәрсәне үзе тырышып-тырышып чигә. Менә бу ябыштырган түгел, бу үзе чиккән. Күлмәкне дә үзе тегә. Әлхәмдүлилләһ раббил галәмин. Әле мөнәҗәтләргә дә җөри матур. Апа әйтсәгез иде, менә минем тапшыруга бик күп язалар, татар хатын-кызлары менә чын милли киемнәр җитми дип. Менә бу өлгеләрне сез үзегез уйладыгызмы? Элекке әби-бабайларыгызның күлмәкләреннән өлгеләрне алдыгызмы? Каян табасыз? Алай да бар, болай да бар. Безнең менә бу остазыбыз Гүзәл ханым. Гүзәл ханым. Ул безне бөтен нәрсәгә өйрәтә, бик җайлы итеп өйрәтә. О, менә сез аны зур э, сатуга чыгарыгыз әле менә шушындый күлмәкләрне. Чөнки кибеттә мондый күлмәкләрне табып булмый. Килсеннәр дә өйрәнсеннәр. Нинди матур алъяпкычлар. Әйе. Бу да сатыламы? Юк, сатылмый. Монысы минем эш. Монысы да минем эш. Ә болары менә кечкенә балалар өчен эшләнгән. Әйе, бу кечкенә балалар өчен эшләнелгән. Болар бөтенесе менә ручной. Ничә сум инде менә шушындай матур алъяпкыч? Андый алъяпкычны сатмый ул. Бары теге күргәзмә. Әйе, күргәзмәгә. Менә күргәзмә, Мәүлид бәйрәмендә күргәзмә эшли. Мәгънәдә шулай выставкалар ясап алабыз. Нәрсәләр тәкъдим итәсез халыкка? Ручная работа, үзем эшлим, мыло, шампуни, дезодоранты. Барсы да хәләлдер инде. Әйе, хәләл. Әйтсәгез иде, менә миңа э, сабын кызыксындыра. Мыл сабынны ничек эшлиләр? Ул май белән, щелочь белән эшлибез. Нәрсәләр кушалар менә сабынга? Май, кокосовое масло, оливковое масло, пальмовое масло. Исле дә сабыннар шундый. Кыйммәтме менә бу сабын? Юк, от 250 рублей. 250 сум. Ярар. Проблема. Нинди матур кызлар монда. Рәхмәт сезгә. Сәүдәгез уңышлы барсын. Әлхәмдүлилләһ, быелгы чара шул ук көз вакыты белән туры килде. Безнең инде уку юлы башлануы белән. Шуңа күрә дә безнең мәчет каршындагы мәдрәсәбезнең ачык ишекләре. Шул ук ачык ишекләрендә мәдрәсә белән таныштыру, аларның программалары белән танышу, шулай ук та балалар, олылар бергә аралашып, ислам диненең, ислам мәдәнияте белән танышып китәрләр дигән максат куелды. Һәм бирегә дә инде һәр кеше килә ала, ишекләр ачык. Шуңа да менә бу уку елы башлануы һәм Мәүлид бәйрәме белән бергә үткәрергә булдык. Нәрсәләр болар, кызлар? Что это такое у вас? Это Баку. Лампа? Нет, Баку. Лампа для бахура. А что это такое? Объясните, пожалуйста. Бахур это у нас дерево. Ага. Его И что надо делать с этим деревом? Получается, вот, допустим, Объясните мне, покажите, а. вот сюда кладется уголек, Ага. уже который тлеет. Ага. Сначала нужно поджечь этот уголек. Потом, когда он начинает тлеть, сюда вы его кладете. Сюда кладете бакур сверху на уголек, закрываете, и он тлеет. А это для Приятно аромата? пахнет. Да, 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 это для аромата. А сколько это стоит, такое удовольствие? 700 рублей. 700? Просто лицо не покажите, пожалуйста. Менә Ксения исемле матур туташ Мәүлид бәйрәменә килүчеләргә чәй тәкъдим итә. Тәмле-тәмле э, ризыклар белән. Ә монда да менә чәйләр саталар. Тәмле колбасалар, тәмле-тәмле тәмлүшкалар. Менә монда апалар, кунаклар чәй эчә. Менә шулай матур гына бара бәйрәм. Бәйрәм миңа бик ошый. Мин менә Мәүлид бәйрәменә килдем. Оештыручы буларак, мин монда волонтерить итәм. Һәм менә менә Фагилә апа миңа шундый китап бирде. Бик кызык китап. Алла бирсә, аны укырмын. Бәйрәмгә буш кул белән килмиләр инде. Менә мин дә үземнең яңа басылып чыккан Кайнана самавыры дип аталган китабымны алып килдем. Шуның хәтле яратып алдылар. Әгәр дә сезнең дә бу китапны аласыгыз килсә, миңа языгыз комментарийга. Мин сезгә бу китапны җибәрә алам. Үз хезмәтем, тормышта булган гыйбрәтле хәлләр. Укырсыз, менә укып, бөтенесе шатланды, рәхмәт әйтеп язалар. Әйдәгез, языгыз, яме, сезгә дә китапны җибәрермен. Сәлам алейкум. Алейкум салам ва рахмат баракат. Таныштырсагыз, сез кем буласыз? Меня зовут Абдулла, это моя дочка Марьям. Субханаллах. Все мы пришли на Панаевскую мечеть, здесь проводится маулид пророка Мухаммада саллаллаху. И вот купили книгу. Мою? Да, Притом. да. Субханаллах. Будете читать? Да, будем обязательно. Нам хочется это узнать. Да, вот так. Спасибо вам. Очень приятно, что вы купили мою книгу, потому что, ну, приятно. Спасибо Да, вам. пожалуйста. Рәхмәт сезгә, рәхмәт. Әйткәнемчә, яшь киленнәрне өйрәтәбез. Бишек җырлары да, борынгы халык көйләре дә, шулай ук мөнәҗәтләр дә өйрәтәбез. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المعدوب عليهم ولا الضالين Безнең эшебез яхшы якка үзгәрә, хезмәтебез үсә дип әйтәсем килә. Монда инде сезнең өлешегез бик зур. Имам үзе генә бер нәрсә эшли алмый, әгәр дә аның ярдәмчеләре булмаса, сезнең кебек укытучылар булмаса. Шуңа күрә без сезгә бик рәхмәтле. Киләчәктә дә бергә-бергә шулай хезмәт итәргә насыйп булсын. Без барыбыз да бер юлда, бер фикердә. Әгәр дә имам бер фикердә булса, ә аның янындагы ярдәмчеләре, мөгаллимнәр башка фикердә булса, эш алга таба бармый. Бердәмлек булырга тиеш. Бездә бердәмлек бар. Әлхәмдүлилләһ, бердәмлек булганга күрә без уңышларга ирешәбез, нәтиҗәләр күрәбез. Әлхәмдүлилләһ, безнең менә мәдрәсәдән хафизлар да чыкты. Әлхәмдүлилләһ, хафиз булырга омтылучы балалар балалар бар. Әлхәмдүлилләһ. Менә хәзерге вакытта сезгә мәгълүмат бирәсем килә. Никадам хәзрәттә 20-дән артык ир бала укый. Без Планка куйган идек, 20-дән артык бала җыймаска, 20-дән артты. Китерәләр, сорыйлар, алыгыз безнең балагыз, балабызны дип әйтәләр. Һәм кызларны да китерергә телиләр. Менә кызлар өчен шул ук вакытта дәресләр булмас микән дип сорыйлар. Кызлар өчен дә дәресләр булачак. Менә бүгенге көннән кызлар өчен дә дәресләр булачак кичке вакытта. Никадам хәзрәтнең җәмәгате дәресләр бирәчәк. Ул да Коръән белгече. Әлхәмдүлилләһ, менә шулай Мин бик сөенәм, шатланам сезнең белән хезмәт итүемә. Әлхәмдүлилләһ, сездән үрнәк алам. Сездә сабырлык сыйфаты бар. Җәйге курсларда күпме балаларны укыттык. Төрле балалар килә, төрле характер, төрле гаиләләрдән һәм барысына да игътибар бирдегез. Уртак тел табырга тырыштыгыз. Һәм менә мин карап торам, Үткән елларны йөргән балалар тагын безгә киләләр. Яңалар да килә, үткән елларда йөрүче балалар да килә. Һәм кайбер балалар аннары ел дәвамында укый башлыйлар безнең мәдрәсәбездә. Инас хәзрәткә дә сүз бирик. Ул да инде ислам дин нигезләрен өйрәтә. Шулай ук быел тагын берничә курсны ачарга теләге бар. Ягъни хәдис, тәфсир, гарәп теле буенча фикх мәсьәләсен, менә шул ук имам Агзам Абу Ханифа мәзхәбе буенча өйрәтергә шул билгеле, билгеле танылган китаплардан. Әйе, һәм үзенең менә бу фикерләре турында, тәҗрибәләр турында бер-ике сүз. Илназ Так, иншалла, киләсе атнадан башлыйбыз дәресләребезне. Сезне чакырабыз. Якшәмбе көне сәгать 6-да. Иншалла. Нинди дәрес кайда була, ничек була? Мәчеттә, намаздан соң. Мәчеттә. Шамаил Мөхәммәдия, имам Тирмизи. Бу димәк инде дәрес яисә лекторий формасында. Лекция, лекция формасында, ирекле менә э, форматта. Тыңлап утырырга, язырга кирәкми хәтта. Ну, язырга анда бик күп кызык мәгълүматлар. Э, Без не просто хадислар генә укыячакбыз. яхшы. Анда э, шарх ясалган галим ул Шафии мазхабында. Әмма дә ләкин анда тагын тахкыйк инде бар дигән әйбер инде тагын ул Аерым безнең танылган галим Мухаммад Авама исемле хәзерге вакытта хадис буенча дөнья күләм зур галим дип санала. Ул да анда ханафи галим тахкыйк ясаган. Шуңа күрә шархлар белән кайбер хадисләргә тукталып, кайбер сахабәләрнең исемнәрен, кайбер сахабәләрнең тормышларын үтәп, тоже иншалла сөйләп алырбыз. Без элек башта бирми идек дәресләрне, шушы җеназа дәресләрен, җирләү дәресләрен бирми идек хатын-кызларга, әмма ләкин хәзер шушы хатаны без инде үтәмибез. Без инде хәзер хатын-кызларга да, абыстайларга да шушы гамәлне бирәбез, чөнки аларга кирәкле гамәл, бик Кызыксынып тыңлыйлар, карыйлар, ә, ни, укыйлар, дәресләренә киләләр һәм дә инде шундый нәрсә бар, безнең соңгы дәресләрдә яшьләр бик күп иде. Залесный төркеме, теге Яңа Тура мәчете төркеме килделәр. Әле алар инде аерым сорадылар мәҗлес тәртибен үткәрү дәресләрен аерым әйтеп үтәргә. Һәм дә инде шушындый тәкъдим тугач, Бу инде безнең менә теге кавыштыру дигән нәрсә дә чыкты бит инде узган дәресләрдә һәм дә инде җыелышларда һәм инде шуңа бит инде җыелыш та булды. Безнең уебызча, менә монда да шушындый чарада яшьләр киләләр, җегетләр киләләр, ханымнар киләләр, туташлар киләләр, бер-берсен күрәләр. Моны ешрак оештырырга кирәк һәм дә без инде берләштергән дәресләр үткәрсәк тә, менә шушындый чаралар үткәрсәк, бер лекторий кебек, лекция кебек, менә Гөлнира ханым әйтмешли, бик нәтиҗәсе әйбәт булыр. Чөнки бу теге кавышу дигән нәрсә ул бит бик шундый нечкә нәрсә, шулай бит. Кайберләре әле теге оялалар дигәндәй, кайберләре теге каушыйлар дигәндәй. Ә монда инде менә шулай бөтенесен җыеп, монда аның файдасы да бар, гыйлем дә алалар һәм дә инде танышу да монда бөтенесе җыелган. Әлхәмдүлилләһ, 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 ләзи ат'амана ва сакана ва җа'ална минәл муслимин, бирахмәтикә йә архамәр рахимин. Аллаһу әкбәр.